Бөек татар галиме, илаһият белгече, дин эшлеклесе, мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани 1818 елның 16 гыйнварында Казан өязе Ябынчы авылында туа. Бабасы Габделкуддус Мәрҗән авылыннан булганга, ул шул тәхәллүсне ала. Атасы Баһаветдин хәзрәт Бохара мәдрәсәсендә белем ала. 5 ел буе Ябынчыда, 40 елга якын Ташкишүдә имам, мөдәррис булып тора. Шиһабетдингә 5 яшь чагында әнисе Хөбәйбә 4 баласын калдырып дөнья куя. 1835 елда атасының Ташкишу мәдрәсәсен тамамлагач, Мәрҗани 17 яшеннән шунда ук укыта. 1838-49 елларда Бухарадагы Күгелдаш һәм Мир Араб мәдрәсәләрендә, шулай ук Сәмәркандның Ширдар мәдрәсәсендә укый. Бер үк вакытта абруйлы дин белгечләреннән дәресләр дә ала. Китапханәләрдә гарәп мөселман акыл ияләре Абу Сина, Ибн Аль-Араби, Ибн Рушд, Ибн Халдун һәм башкаларның хезмәтләрен өйрәнә. Мантык һәм фикъ буенча әсәрләргә аңлатмалар, Бухарада табигыйят фәннәрен укытуга карата тәнкыйди хезмәт яза. Мәрҗани шулай ук тарихи кулъязмалар һәм документларны җыю һәм күчерү белән дә шөгыльләнә. Бухарада ул суфичилык агымы белән таныша, рухани остазлык хукукы алуга ирешә. Туган ягына кайткач, 1850 елда Шиһабетдин Мәрҗани Казанның беренче мәчете имамы була. 1862 елда ул мөселманнар диния нәзарәте мөфтие вазифасына тәкъдим ителә, әмма Синод обер прокуроры Победоносцевта хуплау тапмый. 1867-68 елларда Мәрҗани ахун һәм Казан мөхтәсибе булып тора. 1876-84 елларда Шиһаб хәзрәт мөселман руханиларыннан беренче булып Казан татар укытучылар мәктәбендә ислам тәгълиматын укыта. 1876 елда Казан университеты каршындагы археология, тарих һәм этнография җәмгыяте әгъзасы итеп сайлана. Җәмгыятьнең 1877 елда уздырылган 4-нче съездында галим болгар һәм татар тарихы буенча татар телендә доклад белән чыга. Чыгышы Россиянең атаклы галимнәре тарафыннан югары бәяләнә. 1880 елда Мәрҗани Мәккәгә сәфәр кыла. Күренекле мөселман галимнәре һәм сәясәт эшлеклеләре белән очраша. Аның шәкерте Ризаэддин Фәхретдин галимнең юл язмаларын Рихләтул Мәрҗани исеме белән бастыра. Үз мәдрәсәсендә Шиһаб хәзрәт шәхси педагогик концепциясын кертә һәм мәктәпләр программасында табигыйят фәннәрен һәм рус телен өйрәнүне яклый. 1870 елда басылган Назуратул Хак трактатында Мәрҗани исламны соңгы яңалыклардан арындырырга, Коръәнгә, Сөннәгә һәм әүвәлгә гадел остазларның гамәлләренә кайтырга өнди. Әлеге әсәре аны мөселман шәригындә таныта. Мәрҗани тарих фәнендә дә тирән эз калдырды. Аның Гыйрфәтул Хавакин яки хаканнарны танып белү хезмәте Азиядә 10-12 гасырлардагы төрки халыклары тарихына багышлана. Ул мәшһүр мөселман эшлеклеләренең тормышын тасвирлаган 6 томлы Вафиятул Аслаф яки илгәрләр һәм аларның киләчәк буынга сәламнәре җыентыгын әзерли. Мәрҗанинең Мустафаул Әхбар яки Казан һәм Болгар хәлләре турында файдалы хәбәрләр хезмәтендә күп төрле чыганаклар нигезендә тәүге мәртәбә татар халкы тарихы буенча хезмәт булдыру умтылышы ясала. Галимнең илаһият гыйлеменә һәм фәннең төрле тармакларына караган 30дан артык хезмәт язуы мәгълүм. Тукайбыз аның шәхсен мәгарифкә әүвәл башлап адым салган, милләт өчен бәһа җитмәс кыйбат хәзрәт дип бәяләде. Аның тышкы кыяфәте хакында Ризаэддин Фәхретдин улуг бәдәнле вә гүзәл йөзле, зун буйлы вә сирәк сакаллы, киң маңгайлы, мәхәббәт вә горур, гадәттән тыш зирәк вә сабыр, аз сүзле, фикер иясе кеше була дип язып калдырган. Мәрҗанинең яшьлегендә күп еллар көрәш батыры булуы да мәгълүм. Бөек галим 1889 елның 18 апрелендә вафат була. Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында җирләнә. Улуг затның якты истәлеге бүген дә кадерләп саклана.
Казанның иң борынгы таш мәчете һәм Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Тарих институты, Урам, Арча районы Таш-Кичү авылындагы Шишмә аның исеме белән атала. Шул ук авылда аның музее эшли. Казанда аңа һәйкәл куелды.